Сында урнашкан кафе янәшәсендә балык белән күптән сәүдә итәләр. Һәммә бүген монда ишекне сатып алучылар түгел, инспекторлар шакый. Россельхознадзор, Роспотребнадзор һәм Татарстанның биологик ресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре. Балык кайдан китерелгән? Аңа документ бармы? Инспекторлар менә бу балыклар кармакка тотылган дип шикләнә. Балыкларда ятмә изе калган. Рейд башланганчыга кадәр балык белән сәүдә итүче кибетләр барысы да ачык инде. Мисал өчен 4нче ишек уты яна, бикләп куйды, бары тик 3нче һәм 2нче ишекләр генә ачык. Менә иң кырыйда урнашкан 1нче павильон, 1нче кибет, шулай инде хуҗалары кашырга да өлгерде. Ике кибет хуҗасының ысланган һәм яңа тотылган балыкка документы булмады, димәк аны я читтән китергәннәр, я браконьерлардан алганнар дип саный инспекторлар. Документ булмады, возникает вопрос, кем тотты, аны кайда алдылар. Скорее всего, это браконьерская. Рейдлар постоянно основада итәрәләр. Ләкин сатучылар фикере башкача, алар документларын күрсәтергә әзер. И разрешение на торговлю, все. С документом у нас в основном паспорт спрашивают, если приезжает ветеринар. Россельхознадзор хезмәткәрләре кибетләрнең берсендә суыткычларның тиешенчә эшләмәгәнен ачыклый. Бу балыкларга бөтенесенә документ юк. Ветеринарный документ оформляется в системе Меркурий. Бу холодильник вообще эшләми, то есть плюсовая температура. Дөрес сакланмый. Дөрес сакланмай. Срок годности сакланган өчен отследить невозможно. Татарстанның юл буендагы кайбер кибетләренә балык браконьерлардан эләгә ди фикерде тикшерүчеләр. Шуңа рейдлар сулыкларда да дәвам итә. В текущем году с начала года по октябрь Ел башыннан Татарстан сулыкларыннан 6570 чыгардык. Якынча исәпләгәндә бу 130 тонна балык дигән сүз. Табигатькә 20 миллион сумлык зыян килмичә кала. Бүген сатудан 168 килограмм балык алына. Бу тартмалар хәзер Лаеш районының балык үрчетү оешмасында сакланачак. Хуҗалар тиешле документларны күрсәтсә, балыкны аларга кире кайтарачаклар. Юк икән, эшне суд хәл итәчәк. Балык бистәсе районыннан Руслан Сундинов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.